Орша район мәдәният йортында Рамил Курамшин исемендәге республика күләм гармончылар һәм баянчылар бәйгесе булып узды. Ул Орша педагогика колледжында 2007 елдан 2 елга бер тапкыр уздырылып килә иде. Рамил Курамшин иҗатына багышланган бәйге районда быел 9-нчы тапкыр оештырылды. Бәйгедә республика районнарыннан гармончылар катнашып, үз осталыкларын күрсәтте. Оршадан Фәннур Хәсәнов репортажы. Әлеге бәйге башта Орша педагогика колледжында үтте. Соңгылары катнашучылар саны арта, географиясе дә киңәя барган сайын район мәдәният йортында оештырыла башлады. Ни өчен ул бәйге Оршада оештырыла? Аның үз тарихы бар. Орша колледжында эшли башлагач, Оршаның колледжның иң яхшы баянчысы дигән конкурс башарга туры килде. Шунда bir-iki тапкыр без моны уздырдык. Шунда билгеле булды. Барысы да диярлек Курамшинның әсәрләрен уйныйлар. Уйныйлар. Шуннан соң мин уйлап куйдым. Бу Рамил Курамшин исемендәге конкурс бәйге була түгелме соң? Район җитәкчелеге хуплап ала һәм Орша районында Рамил Курамшин исемендәге баянчылар һәм гармончылар республика бәйгесе барлыкка килә. Быелгысы 9-нчы тапкыр. Бүген үтә торган конкурс менә шул яктан аерылып тора башка конкурслар. Монда килеп нәрсәдер алып китергән, нәрсәгәдер өйрәнергә, менә ничек уйнарга мөмкин, менә башкалардан үрнәк алып. Аның төп максаты Рамил Курамшин калдырган репертуарларны югалтмаска. Авылларда гармон тавышы ишетелми, моң бетә диючеләр бар. Әлеге бәйгене караганнан соң бу фикер белән килешеп булмый. Сәхнәдә бөтенләй бер мөһим, ул комплекс шикелле бер. Сәхнәдә уйнаган вакытта художественный образ, артикуляция дигән бер техник яктан карыйбыз инде. Ничек бармаклары селкенә. Баштагы чорда күллият күләмендә генә башланган конкурс хәзер инде республика күләменә чыгып, яшь баянчыларга әйтеп бетергесез зур этәргеш бирә. Шушы гади музыка училищесын тәмамлаган Рамил Курамшинның әсәрләрен бүгенге көнне 13 дөнья күләм халыкара конкурс лауреатлары уйныйлар. Берсе аның бүген безнең арада утыра Айдар Валиев, икенчесе Рәҗәп Шәйхетдинов профессор, өченчесе Әбүзәр әфәндебезнең консерваторияның профессоры, Алик Шаров Ленинград филармониясы, Урал триосы, Орел триосы. Менә шушында әйтәсе килә, шушы әпипәнең Россиянең Гридин оркестры уйный. Менә аның шиге юк музыканың. Бәйге дәвамлы булсын, гармон баянның моңлы тавышы бер вакытта да тынмасын диясе генә кала. Фәннур Хәсәнов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.